Безнең коронный ризык инде бәлеш инде. Потому что истәлектән килә ул бәлеш. Әти-әни дә аны пешерәләр бәлешне. Бәлешне шуңа ул бит безнең татарларның национальный блюдо дип әйтәбез инде. Аны бөтен халык та ярата. Без бәлеш пешерәбез инде. Ну, бөтен районнарда, то есть төрле-төрле районнарда үзенчә пешерәләр аны. Бер районда бер төсле, икенче районда икенче төсле, ну тәмнәре әзрәк үзгәртебрәк инде. Но начинкалары бөтенесе бер төсле инде алар. Менә мин шул элекке Ворошилов районы инде, һәм бүгенге Сарман районы инде. Шунда мин әти-әниләр үстеләр. Шул тәм белән нитәм инде. Бәлешне пешерим дигән. Иң алдан инде менә ит итне турап турыйбыз инде без, әйме? Итне әзрәк җебетәбез инде. Менә әзрәк итне, итне җебетәбез инде, алабыз итне инде, и турыйбыз шуны. Тур, турарга кирәк инде вак-вак иттереп аны. Вак-вак иттереп турыйбыз, менә шулай иттереп кисеп, менә шулай иттереп кисәбез аны. Менә шулай итеп кисеп алабыз да, аннан соң моны тагын бер менә болай итеп кисеп алабыз, и шуннан соң тураклыйбыз. Нык ваграк булса ите, тәмлерәк була ул. Шуңа менә шулай итеп кисеп, ваклап итеп куябыз инде. Әзерләп. Итне кистек, туракладык. Хәзер кирәк инде не, суганны тураклыйбыз. Суганны тураклыйбыз инде. Минем суган да бар инде, әрчеп куйдым инде мин аны заранее. Суганны менә суган инде, шул суганны әрчеп куйдым, хәзер тураклыйбыз инде без аны. Шулай итеп кисеп. Иң алдан уртага кисәбез аны. Аннан соң уртадан менә болай итеп кисеп чыгабыз инде. Шулай итеп кисәбез дә. Сезнең гаиләдә әти-әниләрегез пешерергә яратадыр инде? Әти, безнең кайткан саен, мин кайткан саен командировкада өстәлдә пешергән әйбер буладыр инде. Ә Алар сезгә менә кайчан килде азык-төлек пешерергә, тәмле ризыклар пешерергә теләк? Ир-атлар бит инде татар гаиләсендә бик пешерми, дөрес бит? Мин бит нигә инде менә хатын соңрак кайтадыр или мин кем мин соңрак булсам, кем иртәрәк кайта, шул безне пешереп куядыр инде ризыкны. Без шулай инде өйрәнгән менә. И мин теге буш вакытларда инде камыр ниләрен, ризыкларны үзем пешерәдер инде. Потому что әти-әниләрдән карап алдым мин. Алар мине шулай иттереп үстерделәр. Шул ризык өстәлдә кайткан саен бар. И мин шуңа алар буенча мин аны шул аларның юл буенча үзем дә шул камыр ниләрен ризыкларын әзерли башладым инде. Суганны иткә салабыз, ит белән суганны бутыйбыз инде без. Ит белән суганны менә бутап алабыз, бергә менә болай иттереп. Нигә аны бутыйбыз? Ул менә сок бирә үзе суган. Бутыйбыз да, аннан соң шуны бутагач инде ни Мин әзрәк ни җүри генә әйткәндә, борыч та салам, борыч үзе бер тәмлек бирә ул. Особенно иткә бит ул борычны жарата. Менә әз генә борычлыйм да мин чуть-чуть кенә инде нигә аны тәмлелеге бирә ул аны. Борычлыйм да, борычлагач тагын бер бутыйм да, бутыйм да әзер була ул минем. Ул ит белән менә шулай иттереп нитеп тора ул әзерләнеп ул минем суган. Менә бу минем суган ит белән әзерләнгән инде, все. Шушындый савытка Йомырканы ватам инде. Хәзер без камыр әзерлибез. Әйе, без хәзер камыр әзерлибез. Йомырканы ватам да мин. Ике йомырка саласыз. Ике йомырка салам. Или ул камырның күплегеннән инде нитә. Но монда бәлеш бик зур түгел, менә шулай икене салам мин. Аннан соң обязательно Ни, Барбараны бит инде хәзер әзрәк нитә инде. Нитәсең, менә тоз да салам аңа мин. Тоз салам, аннан соң тоз белән бергә нитәм инде аны. Бутыйм инде. Бутыйм да анда ни, бутагач, аннан соң монда салам инде чамалап кына ни. Менә ул монда нитә дә ул бутала да. Су саласың. Су салам, ие. Менә монда нидән графиндан теге фильтрованный су салам. Менә монда су чамалап кына салам, мин никадәр сиңа камыр кирәк. Су салам да. Аннан соң су салгач, тагын бер менә бу тоз, тоз җебеп беткәнче тагын бутыйм. Тоз җебеп бетә, сизәсең инде аны теге чамалап тоз җебеп беткәч. Аннан соң обязательно салам аңа гөмбә кашмая. Ул камырны йомшата, җитештерә. Гөмбә май салам. Гөмбә май минем монда әзер бар. Менә шуны әз генә чамалап кына инде теге күз карасында гына гөмбагыш мае саласың. Гөмбагыш мае салдым. Там бераз генә бутап җибәрәм дә аны. Все булды инде менә бу минем, әйме? Моңа хәзер салам он инде. Онны обязательно мин илим. Хәхә безнең хөкүмәттә бит инде иләгән онны саталар инде. Ә аны иләсәң, анда гарантия инде дип әйтәм инде урысча, бер нәрсә дә керми анда, чип-чиста була ул. Безне өйрәттеләр инде менә хуҗалыкта менә шундый иләкләр бар безнең. Авылда хуҗалыкта. Алар бары икәү, өчәү. Без шушындый иләкләр э, номерлап инде. Беренче ме ничәнче номерлар. Эрелекне, сетканың эрелекләре. Аларны или базарда аладыр, или минем әти үзем дә ясый белгәннәр. Шушындый иләкләрне. Без онны менә, то есть камырны ясаганда обязательно онны иләк, иләклибез инде. Алабыз менә болай иттереп савытыннан. Менә минем ни бар анда. Савыт менә шулай иттереп алам да мин аны. И иләкли, иләкли менә монда салам мин аны. Менә бөтенесе шулай иттереп иләкләп, иләкләп саласың. Чамалыйсың инде аны, күрәсең ни хәтле кирәк икән. Камырны бутагач инде менә шушы мискада бутыйм да мин аны менә монда төшерәм инде. Монда төшерәм дә мин. Аннан соң Бисмиллаһир-рахманир-рахим менә шулай итеп нитә башлыйм инде. Бутый башлыйм. Камыр изәсез. Әйе, камыр изәм инде. Шулай итеп кул белән изеп, ул әзерләнә инде минем камыр. Үзем менә шулай итеп ясап куям инде, хөкүмәттән алганны мин яратмыйм. Үзем ясаган барыбер миңа ныграк ошый ул. Ну, хөкүмәттән дә алырга була. Ну, миңа чабырга җыра ул. Пекарня магазиннарына мин үзем ясыйм. Потому что әниләр безнең ул вакытта пекарня магазиннары юк иде, ипиләрне дә үзләре пешерәләр. Бөтен шуны шулай итеп исеп, камыр ясап куясың инде. Менә шулай итеп мин ни камырны әзерлим, әзерлим дә, әзер булгач мин аны целлофановый пакетка тыгып бер бер ике сәгатькә тотып торам инде. Ул анда әзерләнә инде. Теге урысча әйткәндә, теге томить итәме ничек монда инде җитешеп бетә ул. Камыр җитешергә тиеш. Теге микрочастицалары как раз шул нитеп җебеп нитеп бетә ул. Аннан соң ул яхшылана ул. Шулай итеп эшләп бетерәм дә мин, минем камыр әзер була. Менә камырны пакетка салам да мин аны. Пакетка салгач әзрәк теге менә пакет зуррак булсын. И чиста полотенце белән давай төреп куям ул. Төреп куям да мин аны. Ул шулай итеп менә әзрәк әзерләнә ул. Җитсә дим инде менә. Камыр җитсергә тиеш ул. Менә шулай җитсә ул тора ул минем. И берничә бер ике сәгать аны чамалыйсың инде вакытын үзен. Менә шулай минем камыр әзерләнә инде. Камыр әзерләнгәч, аннан соң ул мин инде хәзер менә иң азакы бәрәңгене чистартасың инде, бәрәңге ул потому что тиз карала. Азакы бәрәңгене чистартасың да, тураклыйсың да, и аннан соң аны ит белән бутыйсың инде. Но азакы шул бәрәңге инде. Менә хәзер бәрәңге эшенә башланабыз, бәрәңгене чистартабыз. Бәрәңгене чистартабыз да, турыйбыз да, и ит белән аннан соң бәлешне әзерли башлыйбыз. Ну, бәрәңгене тураганда тоже кирәк бик ваграк турарга аны. Вак итеп турасаң, тәмлерәк була бәлеш. Менә шулай итеп турыйсың да, иң азакы операция шул бәрәңге турау инде. Чистарту. Менә моны шунда кушабыз да мин китереп инде бер шуны ит жагына инде аннан соң бутыйм инде. Монда минем ите тозланган инде. Мин аерым бәрәңгене тозламыйм. Менә шулай итеп бутыйм инде мин аны. Монда ике тозланган, бөтенесе әзер инде. Менә әнис басудан җыйган әнисне менә болай итеп салып чыгам инде мин. Монда бөтен нәрсә бар инде, тозы бар. Әни салам әз генә чамалап кына. И тагын бер бутыйм инде. Менә минем теге әзер була инде бәлешнең начинкасы. Камырын тәгәрәтәбез инде бәлешкә. Таба төбен майлап куярга кирәк инде. Камыр җәйгән алдыннан әз генә майлап куясың. Камырны җәябез инде без, әйме? Камырны җәйгәндә менә ул таба табаны үлчәп куясың инде күз белән инде, әйме? Күз белән үлчисең. Менә ул буквально менә Синең җәелгән камырдан бер 10 сантиметр артыграк булырга тиеш. 10 10 сантиметр. Нәрсәгә ул артык? Ул бит менә кырый, кырыеннан өскә дә менә әле. Өскә бүленеп монда да әйләнә. Өскә дә тагын. Шуңа олырак була. Менә шуны камырның ни, ни, киңлеген карыйсың инде, чамалыйсың инде. Чамалайсың күз, бөтенесе күз карасы була инде. Монда үлчәп йөрмисең, мин просто болай күрсәтәм инде. Менә камыр әзер инде. Килеп чыкты инде. Аннан соң шуны инде не, хәзер бит не, табада кырыена җәйсәң, хәзер жарла аның теге, кисә таба кырыен. Менә шулай полотенце алып, кырыйларын нитеп куябыз инде. Жабып куябыз, камыр киселмәсен дип. Ансы обязательно кирәк. Шулай итеп, менә болай итеп жабып куябыз без аны. Җитмәгәнгә тагын өстим, менә болай итеп жабып куям. Камыр җәйгәндә нитмәсен ул. Чистарына полотенцеларны аласың да. Давай итеп җыям да, күтәреп алып киләсең инде аны. Алып киләсең дә монда. Бу серне күп хатын-кыз белмиләрдер әле. Белә, белә. Дарап тотырга кирәк. И менә болай итеп җәясең инде. Әкренләп менә. И җәясең дә рәтлисең инде. Әкрен генә итеп менә болай төшереп рәтләп куясың. Аннан соң менә шул камыр җәйгәч инде менә камыр камыр не берсенә менә бу начинкасын салабыз инде. Салабыз да тутырабыз да тигезләп куясың инде матурлап аны. Камырны изәбез дә инде менә как раз шушы диаметр буенча и җабабыз инде менә бәлешне. Хәзер менә икенче камырны изәргә башлыйм. Җәябез инде өстен капларга. Бәләкәй камырны дим инде. Өстен каплыйбыз инде менә. Ясадык инде бәләкәй камырны өстен капларга. Менә шулай итеп алабыз да хәзер каплыйбыз инде. Хәзер менә шулай итеп әкрен генә итеп инде нитеп чыгасың инде аны. Эләктереп. Менә шулай итеп эләктереп китә инде ул. Матур гына итеп. Менә бу бәлеш әзрәк хатын-кыз пешергәндән әзрәк үзгәрешләк инде груболырак ясаган бу татар ир-атлар пешергән бәлеш инде шулай дим инде мин аны. Менә монда профессионализм җитми инде хатын-кызлар барыбер матуррак ясыйлар. Но мине самое главное тәмлелеге булсын. Но тәмлелеге монда бар инде. Менә шулай иттереп нитәбез. Хәзер моны кызган духовкага салабыз инде. 180 градус кызган духовкага 1-2 сәгатькә моны тыгып куябыз инде. Шул 2 сәгать чамасына. Менә болай итеп алабыз да, менә шулай тыгып куябыз. Монда 180 градус инде. Менә шунда тора ул 2,5 сәгать инде. 2 сәгатьтә, 2,5-да ул әзерләп пешеп чыга инде. Менә бу ризыкларны мин бөтенесен үзем пешердем. Менә бүген э, җәмгыятьләрдән җәмәгатьләр инде менә шулай итеп бәлеш и инде пәрәмәчләр пешердем инде. Менә шулай итеп без э, хатынны каршы алам инде, мин балаларны каршы алам. Шулай итеп без җәмгыятьне көтәбез инде. Туганнар да киләләр инде. Шулай итеп менә пешереп куябыз. Менә хәзер бәлеш әзер инде. Хәзер аны ачабыз инде. Әкрен генә итеп менә болай итеп кисеп ачабыз. Васим абый, әйтегез әле, иратларга сезнең әйтер сүзегез бармы? Иратлар, иратлар кухнядан оялырга тиеш. Менә иратлар мин нәрсә әйтәм? Сез хатын-кызлар китереп авызга ризыкны тыкканны көтмәгез. Үзегез хатын-кызларга да булышыгыз, пешерегез. Кулларыгыз бар, башларыгыз бар, менә пешерегез, булышыгыз, мин әйтәм. Ират пешергән тәме, то есть ризык ул тәмлерәк була хатын-кызның пешергәндән. Шулай анысын да онытмаска кирәк. Менә минем әти дә менә әйтәм бит инде, мындай пешерәдер ие. Ирләр, менә шулай итеп үзегезнең хатыннарны менә шулай тәбрик итегез, менә шулай ризык куллап пешергән. Ирләр әйтәм бит инде, ирләр пешергән ризык ул тәмлерәк була. Шуның өчен менә миннән карап түгел, үзегез дә тырышыгыз шулай итеп. Менә пешереп, нитеп алгач ул аны, үзеңә истәлек булып кала ул. Менә мин булдым дип, булдырдым дип, шуны менә самое главное башта кала. Бары ирләр хатыны пешереп нитеп куя, бөтен өстәлгә холодильникларга тутырып. Шул хатынның эштән кайтканы ирләре көтеп торалар агач өйдә. Бөтенесе холодильникта инде өстәлдә ризыклар. Юк, аларны бөтенесен әзерләп, җылытып, аның алдына куярга кирәк. Менә шундый ирләр бик күп безнең. Үзләре менә әйтәм бит, пешергәнне даже ашый алмыйлар, җүнләп, как говорится, ни теге җылытып, нитеп инде көтәләр, пока хатын авызларына тыкканчы. Шундый ирләр бик күп алар. Менә шул менә шул сүзләрне бетерәм мин әйтәм. Булмагыз андый. Булсыгыз хатыннарга, икегез дә бер тигез генә эшләсәгез, дөнья матуррак күренә ул безнең кебек.